MTV. Тәулікнің қайырлы сағатында сәлем дуслар. Біздің жүрші иптәшләребез жүрші булмасалар кім булырлар иде екен? Яғни нинди профессия вәкиле булып эшли алырлар иде. Әйдәгез бір мезгілге генә күз алдыгызга китереп карагыз әле. Булама? Булса киттек. Музыкаль койма хит парадын башлыйбыз. Эфирда сезнең белән мин, Алисия Җамалиева. Хит парадыбызның 15-нче урынында киноактриса булырга хыялланган кызыбыз Айгөл Рәхимова. Оның әлі дә мелодрама жанрындағы бірер фильмда төп рольны уйнарга теләге бар. Тик әлегә шушы алсу хыялларын ул үз клипларында гына төп героиня булып чынга ашыра. Һәм булганы белән Рәхимова тулысынча канәгать. Син янымда булганда клибы бу атнада 15-нче баскычта. Мәхәббәттә сөюсез назлар Кал сөюләрең ихлас булса Кал минем янымда Сөй мине тагында Мин бәхетле бу дөньяда Син янымда булганда Җәмәгать, күз алдыгызга китерегез әле. Олы юл, анда тузан туздырып озын прицеплы КАМАЗ бара. Кабинасының тәрәзәсе азрак кына төшкән һәм руль артында водитель синең өчен барысына да әзер дип җыр суза. Бу водитель Илдар Әхмәтов. Ходай биргән аһәңле моңлы тавышы белән җырчы булырга хыялланган егет, җырчы булмасам берәр йөк машинасы йөртүче булыр идем ди. Сиңа бүләк итәм, син
келгенде әзір барысына қолларына басып көзіңе қара яратам деп әйтем қаршыңда барлап барып өмір йылғасында yüzügen kibik bulu kimede mehabetten bәхет taşıp dursun ömür közü bizge jitse de senin için nazlar taşı janda menip gitem biye gurlerge ömür boyu seni yaratırga söz biremin şaşıp siyerge barlap barıp ömür yılgasında yüzügen kibik bulu kimede mehabetten bәхет taşıp dursun ömür közü bizge jitse de Yaratam bir canım sine bikte Süyudin gözünde yüzük biz Yüreklerde birge kuşuldular Balkıp dura bizning yüzümüz Parlap barıp gönül yılgasında Yüzügen kibik bulu kimede Mehabetten bәхет taşıp dursun Ömür gözü bizge jitse de Parlap barıp ömür yılgasında Yüzügen kibik bulu kimede Mehabetten bәхет taşıp dursun Ömür gözü bizge jitse de Mehabetten bәхет taşıp dursun Ömür gözü bizge jitse de Ömür gözü bizge jitse de Заманча формат, грандиоз шоу, уйланылған образлар, тәсирлі тамаша һәм эстраданың бүтін қоймағы. Сөз татар музыкаль телеканалы TMTV 2018 премиясы турында бара. 100-ден артық номинант һәм 40-тан артық лауреат. Жеңүчеләр исемлегендә бары хит-парад лидерлары. Шын мәгънәсендә тамашачы мәхәббәтен яулаган иң популяр йолдызлар гына. Һәм бүген хит-парадта катнашучы иркә дә номинантлар исемлегендә бар. Аның премиягә лаек булуы, булмавын без 21 апрель көнне Пирамида концертлар залында узачак тантана вакытында белә алачакбыз. Әйткәннәр сайын әйтеп туя алмыйм, әйтәселәрем килә яңадан, әле дә ярый күңел күзләре бер-беребезне күрми калмаган. Икебезгә бер янна утабыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер,
Яшәмәгәндә сымал тоелар. Икебезгә бер янна утабыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер янна утабыз, икебезгә бер узар юлыбыз. Мондый бәхетләр бездә генәдер. Икебезгә бер Дамир Зиннатуллина җырчы булмаса укытучы булыр идем ди. Татар теле һәм әдәбияты укытучысы Дамир абый. Горур яңгырый бит, әйеме? Әйе. Дамирга әдәбияттан шигырьләр сөйләргә, әсәрләр укырга ошый торган булган. Ә язучыларның биографиялары турында әйтеп тә тормыйм. Мин анда үземне судагы балык кебек хис итә идем ди Дамир Зиннатуллин. Менә сиңа менә. Сүнгән хисләр синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагында. Тагында сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тусак әгәр без яңадан дөньяга, алып китсә язмыш төрле якларга. Эзләп табып сине меңнәр яныннан, ашык булыр идем бәлки тагында. Тагында сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Музыкаль коймакның 11-нче урынында нигә диеп җырлаучы чәчкәнең профессиясын алыштыру турында уйлаганы да юк икән. Уйлау түгел, хәтта күз алдына да китерә алмыйм. Нигә? Нәрсәгә? Минем бар теләгем җырчы булу иде. Һәм бу, дөресрәге, бу халәт миңа ошый, миңа энергия, көч бирә. Ә уйлар кайчак чынга ашарга сәләтле ди. Шуңа күрә профессияны алыштырып карау турында уйларга да куркам ди чәчкә. Яна хатынны кулыма алам, хатирәләрнең утында янам. Һәрбер сүзеңдә үткән авазы, өзелгән хиснең суынган назы. Сине мин көтмим, җанымда йөртмим, сөю үрәген күңелгә кертмим. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр. Ап-ак карларны кояш каралтты, үзләребезне сулар таратты. Язлар ялварды, җәйләр елатты, көзге яңгырлар елап юатты. Сүзләрең матур, хисләрең ялган, күпме күңелдә әйтелми калган. Нигә син миңа хатлар язасың, кабат яңартып йөрәк ярасын. Сөям сине дип әйттеләр кемнәр, күптән сулдылар син биргән гөлләр.
7 елдан артык комбайнда эшләү тәҗрибәсе булган Ришат Фазлый Әхмәтов рәхәтләнеп берәр инженер-механик булып эшли алыр идем ди. Чөнки техникада казынып, майларга буялып, тимер-тимер арасында мәш килеп эшләргә ярата икән ул. Ә бу атнада шундый чын егетләр хезмәтен яратучы иптәш Фазлый Әхмәтовның әйләнә дөнья җыры хит-парадның 10-лыгын ачып җибәрә. Bir arada küldür yılatıp da ölgüre Eğlene dünya eğlene bizni de eğlendire Eğlene dünya eğlene tuttap gına kalmasın Eğlenip birini tügül eğlendirip salmasın Eğlene dünya eğlene tuttap gına kalmasın Eğlenip birini tügül eğlendirip salmasın Eğlendiripleri salmasın Falğanına düzerlik Başkaylar iyilgende de Eller kalsın güllerlik Eğlene dünya eğlene Tuktap gına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlene dünya eğlene Tuktap gına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме белән котлап, сезне егетләр солянкасына дәшәбез. Зөфәр Хәйретдинов, Рөстәм Асаев, Артур Марат, Илдар Әхмәтов, Вадим Захаров, Салават Миниханов, Рамил Галимҗанов, Айфара, Рөстәм Закиров һәм башкалар. Бәйрәм концерты 3 март Филармония 297-43-77. 2018 елның 21 апреле Татар музыкаль телеканалы TNTV премиясы 3 биеклек Пирамида билетлар кассир.ру сайтында Мәскәү! Корчал! Татарча солянка! Чулпан Юсупова, Алсу Азат Фазлыевлар, Ландыш, Гүзәл Әхмәтова, Мөнир Рахмаев, Илмира Сулейманова, Рөстәм Закиров, Виталий Агапов, Филюс Кахиров һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 18 март Космос концертлар залы. Билетлар заманча.ру сайтында. Яз, кояш, рәхәт. Язгы солянкага рәхим итегез. Ландыш, Иркарина Рахматуллин, Динара Рафаил Латыповлар, Эльмира Нагимова, Шешка, Вадим Захаров, Алсу Абелханова, Рөстәм Лейла Галиевлар, Илсаф, Резида Шәрәфиева, Идрис Газиев, Рөстәм Закиров, Азат Тимершәйх, Римма Ибраһимова, Бәширә Насирова һәм тагын бик күп танылган артистлар. Килегез. 17 март, Уникс, 297-43-77. Концертның генераль спонсоры Зенит банк группасына кіруші Дивон кредит акционерлық банка. Илмира Нагимова бүген җырчы булмасам, берәр IT өлкәдә эшләүче белгеч булыр идем ди. Программирование өлкәсендә әллә ни эшли белмәсәм дә, Basic, Pascal телләре минем өчен Кытай теле кебек яңгыраса да, мин айтишник булыр идем ди ул. Нагимова шулай дип сөйләнсә дә, мин аны айтишник, хакер, хатын-кыз итеп һич кенә дә күз алдыма китерә алмыйм. Шуңа әйдәгез, һәркем үз эшенең остасы булсын диек тә, Илмираның клибын карыйк. Бала чагым еллар агымында җилләр кебек сизелми узды синең янда мин һаман да сабый әткәем синең бәләкәй кызың син үзеңдә сабый күңелле бит чәчләреңә шулар керсә дә
Tatlı kuşten eşin Yürütesin mi Komanı kısın de Bolaşağım Yıllar oğımında Jiller kibik Sizilmi uzudu Senin yanda Min komanda sabıy Etikeyim senin belekey kızım Музыкаль коймакның 8-нче урынында Мишлен йолдызлы ресторанның хуҗасы, шеф-повары, ресторатор Рамил Әйметдинов. Әйе, Рамил менә дигән шеф-повар булып эшли алыр иде. Чөнки ул бик тәмле ашарга, бик тәмле пешерергә һәм бик матур иттереп пешергән әйберен тәкъдим итәргә ярата икән. Миңа калса, монда берсе икенчесенә һич кенә дә комачауламый. Рәхәтләнеп сәхнәдә дә җырларга һәм параллель рәвештә ресторан бизнесында алып барырга була. Инде күптән нигәдер уйларымнан чыкмыйсың Айда көндез югалып төннәрен бакыйсың Бар йолдызлар көнләшә синең матурлыгыңа Нурларыңа үрелсәң ник качасың болытка Дигәнсең белмисеңдер Мин яшьләрдән түгелмен Барыбер ялап алырмын йөрәгем бергә Ай canım күкләрдә төнге күкләрдә Ай canım үземә бу син үземә Бергә дуслар җырлыйбыз, алкышлар Нурлары сихерле, санаусыз әсерләре Ятмәсеңә эләксәм, хай кытылу икеле Көтәм синең язмәңдә, йөрәгем сибеп тибә Чыгая балыклардан, нур сибә бар җиргәдә Җите җирләрне җигәмдә, мәдәр бәбел күкләргә Бар бер үземне кәйтем көткерә Кулар! Ай canım күкләрдә төнге күкләрдә Ай canım үземә бу син үземә Ризат Зинира Рамазановларның да кем булырга хыяллануларын ачыклап китик әле. Зинира белән барда аңлашыла. Ул күп кызларга хас булганча матурлык салоны ачу турында хыялланган. Шул хыялын чынга ашыру өчен хәтта маникюр, педикюр ясарга да өйрәнгән. Әмма Ризат белән бераз бутал чыгыра галимында. Ул башта колбаса заводы директоры, аннары кондитер цехы начальнигы, аннары авыллардан сөтләр җыючы хуҗа буласы килгән. Кыскасы, кечкенәдән акча исе килә торган югары постлар турында хыялланган егет. Хәзердә миңа калса, җырчы булмаса, алып сатар булып, 3 сумга алып, 5 сумга сата алыр иде ул. Шундыйрак егеткә ошаган. Иркәли чәчләремне җилмәләсин микән Уян бәгърем, уян диеп эндәшүшем син иртән Безнең иртә без башлана Тәмле шәй һәм кыймактан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан Жаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәтите үпкәннән Жаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана Бер пәтите үпкәннән Өшәүләшеп шәйләр өшү Шайрышу көлешү Рәхәт безгә синең белән Бар шатлыкны бүлешү Күңелемә искән җилдә Ярамый шул беләсең Вакыты як борчуларыңны калдыр дисең көләсең Жаным дибез исемнәрне Онытып күптәннән Көнебез шулай башлана
Pepite dökkenden Canım deyimiz isimlerini Anlatıp biz köktenden Günümüz şulay başlana Bir pepite dökkenden Bağrım değilsin, canım değilsin Günde bir matır isim Seni sevip hem yaratıp Hiç duyup bulmayırsan Yazmışım bulak deysen Sen özün mena bulak Ömür yolundan atlarga Mena barra seni kerek Ленар Яшин профессияны кардинал рәвештә үзгәртмәс идем ди. Җырчы булмасам да студияда эшләр идем. Аранжировкалар ясап, яңа көйләр иҗат итәр идем. Рәхәтләнеп продюсер дилбәгәсен дә үз кулыма ала алам ди Ленар. Менә шундый яшь, талантлы, үзенчәлекле егет Ленар Яшин музыкаль каймакның 6-нчы урынын биләде. Anan gözleri yana Bulganda yanlarında Ol giderimiz daysin Encele kışaklarında Anan gözleri yana Hem kirek tügellerini Bari saklasam bıyığına Bəxti gelirini Anan gözleri yana Anan gözleri yana Anan gözleri yana Anan gözleri yana Hem kirek tügellerini Bari saklasam bıyığına Bəxti gelirini Kusini Dönerim ülep yata Hindi sağına Hem yukusu koşa Ülep yarata Sinip kinde şaşa Bulaytın kanatlar şular bilen işe Aramızda bulur davullar Hem elbette jiller Birge bulsanız gana Muhabbeti geçiner Bulur ağır sizler Ağlarının tübesi yalgan Şanınızdır birigizge Gene yazmış yürek Saylamagan saylamagan Hanın közleri yana Bulganda yanlarında Ol gideri bizdaysin Encele kışaklarında Hanın közleri yana Hem kirek tügellerini Bari saklasam bıyığını Bəxti gelirini Эльмира Сулейманова 10 елдан артык үз эшенең чын остасы булып яратып, кассир булып эшләгән. Хәтта хәзердә кайчак сагынып искә алган вакытлар булган иде. Аннары мин рәхәтләнеп балалар тәрбиячесе булып та эшли аламдыр. Тик менә врач булу теләгем генә бераз үкенечле калды. Медицина университетына керә алмадым дип, бераз уфтана Эльмира. Миңа калса, монда бер дә уфтанасы түгел, чөнки моңлы тавыш Ходай биргән сәләт сәхнәдән дә даваларга сәләтле. Килешәсезме? Törelege balanı Kisme yaramaz balam Yazmışına kağılmasın Balan aşısı balam Balakayım balan aşı Aşama bir gözüp Aşı balanın demleri Ömürge kalır singip Balakayım balan aşı Aşama bir gözüp Aşı balanın demleri Ömürge kalır singip Uzaklamaz karlar yağar Jayatır şıbalanın Yazmış yolu yaktı bulasın Ey Hudayım balamının Balakayım balan aşı Aşama bir gözüp Aşı balanın demleri Ömürge
Берниче позицияны артта калдырып, музыкаль койма хит парадының 4-нче урынына да тукталыйк. Биредә бу атнада Ландыш. Ландыш алай кем булыптыр эшләү турында хыялланмый да, уйламый да икән. Кирәксә кем булып та эшли алам ди. Пешер дисәләр пешерәм, диплом буенча эшлә дисәләр анда да эшли алам ди. Менә шулай җәмәгать булганнан бар да була. Кояш чыкмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарны теми икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны онытылмай икән шул йөрәк. Яратма дип әйтеп була микән, ялкынланып сөйгән йөрәккә, мең кат яраланып тиксә дә ул яратала шуңа ул йөрәктә. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк, чынлап торып, шашып яратканны онытылмай икән шул йөрәк. Музыкаль коймакның бронзасы бу атнада түзмичә булмый дип җырлаучы чаллы егете Рамил Галимҗановта. Рамил, син җырчы булмасаң кем булып эшли алыр идең дигән сорауга, ул тыйнак кына водитель булып торды. Берәр йөк машинасын йөртер идем, трактормы, КамАЗмы, анысы мөһим түгел ди. Күрәмсең, руле зур, тәгәрмәчләре биек булсын. Ялгышлар була, юллар гел бормай, тигез акмый һәр чакта елга. Сукмактан узам, юлларда тузан, сыкрап елый йөрәк шул заман. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Йөрәк аралар, һәрбер яралар, төзәлмәс бит яшәргеләләр. Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей, йөрәккәем нишләргә белмәй. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Рөстәм Ләйләгалиевлар бу атнада көмеш баскычта. Рөстәм җырчы булып киткәнче байтак кына театр актеры булып эшләгән. Төп рольләр башкарган. Ә тормыш картлары шулай яткан ки, бүген ул җырчы. Һәм әле җырчы булудан тыш бераз кырым китерә торган башка эшләре дә бар икән. Бүген анысыз булмый ди. Яши ярлар үзенә тиңе булмаганны иш итеп,
Яшиге барлап тепкәне йөрәге кагышларыны ишетеп. Яшиге барлап тепкәне йөрәге кагышларыны ишетеп. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кешен сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зурда көт дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре карашлары кермәсеннәр арага. Булганы сулар булганы, бер тынарга булганы. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кешен сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Музыкаль коймакның абсолют хиты кондуктор кыз Диана Тажидиновада диеп яңгырар иде, әгәр дә Диананың балачак хыялы чынга ашкан булса. Ә бүген ул җырчы булмасам, бизнес белән шөгыльләнер идем ди. Бизнесның да матурлык салоны, спа үзәк кебек кызларга хастыры белән түгел, ә төзелеш белән бәйле яисә машиналар сферасына барып тоташа торганы белән. Характерында бруталлык бар, тырышлыгы җитәрлек, миңа калса эшмәкәрлеккә алынса, Тажидиновадан менә дигән бизнесвумен чыгар. Forbes баскычында ничәнче булыр, анысы безгә караңгы, ә менә музыкаль коймакта ул бу атнада беренче. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләре булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгә. Йөрәк түрендә сагышым бетмәс, шушы халәтем моң шишмәседәй, миннән ул китмәс, җанымнан китмәс. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләре булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгел. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләре булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгел. Инженер-механик, кондуктор, водитель, укытучы һәм башка профессия вәкилләре булып эшли алырлык егет кызларыбыз бүген рәхәтләнеп җырчы булып, төп хыялларын чынга ашырып, эшләп халык күңелен күрәләр. Максатларына ирешкәннәр, алар да шат, без дә аларның матур җырларын ишетеп, алар өчен сөенәбез. Яңа клипларын күреп шатланабыз. Бүгенгә шулар иде музыкаль койма хит парады тамам. Сезнең белән мин, Алиса Җамалиева, сау булашам. Исән-имин булыгыз.